Узган шимбе көнне район үзәгенең Яңа базар территориясе бәйрәм төсен алып, җыр моңга күмелде. Атна сайын оештырылып килгән көзге мулык ярминкәсе гөрләде. Анда районның авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләре, шәхси хуҗалыклар киң ассортиментта үз продукциясын тәкъдим итеп, халыкны сөендерде. Шулар биредә сөенечле вакыйга булды. Урындагы инициативаларны яклау программасы кысаларында Дөмөй, Аккүз, Хушбакты, Хәдер авыл советы авыл биләмәләренә өр-яңа МТЗ-82 тракторы тапшырылды. Тюменский сельский совет. Кадыровский сельский совет. Хушбактинский сельский совет. Тракторлары алар көрәкләр белән, җайланмалар белән бүген оборудовать ителгән. Бу тракторларны без бик күптән көтеп алдык бу авыл советлары өчен, чөнки кыш көне дә кар иттерергә, җәйге чорларда да благоустройство эшләрендә катнашырга бу техниканы кирәк дип әйтеп санайбыз. Ансыз инде эшне башкара алмайбыз. Бу тракторлар кайтканчы авыл советлары нигезендә гаражлар, техниканы куярга урыннар әзерләнеп куелды. Бүген инде рәхмәт сүзләрен җиткерәсе килә барлык район халкына. Барлык хуҗалыкларга, предпринимательләргә бу программада әүдем катнашканнар өчен республика җитәкчелегенә быелгысы елны да барлык авыл советлары безнең 1 миллион сум грант конкурста катнашып җиңделәр. Монда балаларга хәтле мәктәп, детсад балаларына хәтле үзләренең рәсемнәре белән безнең районнан чыгышы белән булган барлык безнең земляклар һәммә кеше катнашты. Бүген инде барлык авыл советларында шушы программалар тормышка ашырылып килә. Ул су көртү булсынмы, ул мәктәп ремонтлау булсынмы, клубларны ремонтлау булсынмы. Шуңа шушы форсаттан файдаланып, барыгызга да рәхмәт сүзләрен җиткерәсем килә. Программа 6 ел дәвамында районда уңышлы эшләп килә. Шул еллар эчендә 22 авыл биләмәсенең 18-е тракторлы булды. Трактор авыл халкы өчен бик кирәкле техника. Аның ярдәмендә авыл урамнары кыш айларында кардан, җәй чорында чүп-чардан арындырыла һәм яшәүче халыкка тормышны алып бару өчен уңайлыклар тудыра. Чынлап та бүген безнең иң шатлыклы көннәребезнең берсе. Шушы программаның эшләп килүенә зур итеп рәхмәт әйтәсе килә. Шундый авыл җирлегенә тракторлар алырга, авыл җирлегендә мәктәпләр, клублар, юллар ремонтларга ярдәм иткәннәр өчен. Безнең Хушбакта авыл советы өчен куанычлы вакыйга булды. Бүген менә без ППМИда катнашып, техникалар булдык. Урамнарны үттереп, хуҗалыкларга ярдәм итәргә инде. Халыкның, хөкүмәтебезнең гомум тырышлыгы белән алынган тракторлар озак еллар авыл халкына тугры хезмәт итсен, юллары уң, сикәлтәсез булсын. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.